Владимир Владимирович, менә бу узган шимбә-якшәмбе кем өчендер ял көне булды, ләкин беренче тапкыр медицина оешмалары халыкны кабул иттеләр. Беренче звено. Ничегрәк булды бу эш? Күп булдымы халык агымы? Районнар буенча ничек? Менә булса статистика алып барасызмы? Статистика мин сезгә әйтә алмыйм, но дөресен әйткәндә күп кешеләр без күрмәдек. Шимбә һәм якшәмбе көн поликлиникалар буш булган. Һәр кешегә кем килде безнең поликлиникаларга, без ярдәм күрсәттек. Безгә ул авыррак, чөнки хәзер кайдыр 25-24% медработниклар хәзер авырыйлар. Без тырышырбыз шул график белән кайдыр 1-2-3 атна тагын эшләргә. Казанга килделәр, ярдәм күрсәтергә кайдыр 300 ординатор бар. Медицинский вузлардан. Владимир Владимирович, сезнең тармакка һәрвакыт яңа кагыйдәләр кертелеп тора. Менә бу яллардан нәрсә кертелде, нинди үзгәрешләр бар? 4 февральдә чыкты яңа постановление баш санитар врачның. Һәм шул постановление буенча кешеләр кем контактный, без аларны инде ковидка бернинди ПЦР ясамыйбыз. Тагын без ясамыйбыз ПЦР һәм экспресс-тестирование шул кешеләргә, кемгә без куйдык диагноз ОРВИ, пневмония, грипп. Кем дәваланыйлар 7 көн һәм күбрәк, шул кешеләргә ПЦР тест кирәкми эшләргә. Пациентлар кем бездә яталар стационарларда, мөмкин аларны өйгә чыгарырга ПЦР тестсыз. Электрон больничныйлар күп кешедә сорау уята. Шалтыратып кына да ачып була, шалтыратып дәвам итеп була, шалтыратып ябып була. Без җыенабыз шул процессны эшләргә. 1-2 көн элек килде яңа боерык федераль Минздравтан һәм бирәләр шул мөмкинчелекне эшләргә. Хәзергә вакытта без җыенабыз бирергә дистанционный больничный листларны. Һәм Владимир Владимирович, фаразлар ниндирәк? Омикрон кимерме? Ничә атна үтә? Без гел карыйбыз Мәскәүгә, дөресен әйткәндә. Кайчан Мәскәүдә кими башлый шул процесс, ул без сизәбез, безгә кирәк 10-14 көн. 1-2 атна без шул пикта ахрысы булырбыз. Һәм аннары инде иншалла кими башлыйбыз.